Илһам Шакировның халык арасына кергән яшь чагыннан алып, бүгенге көнгә кадәр аның турында без шактый китаплар чыгардык. Бигрәк аның юбилейләренә чыгардык китаплар. Финляндиядә дә басылды ул китаплар. Һәм шушы китапларда төп төзүче мин булган идем. Шул бәхеткә ирешкән идем. Шушы китапларда без татар шагыйрьләренең шигырьләрен күп кенә әйтеп керттек. Һәм менә шушы китапларның берсендә мин үземнең дә бер шигыремне керткән идем. Мин сезгә шул бер шигырьне укып китмәкче булам. Юллаучы, алар безнең яңа бу заманның иң алдынгы сәнгать батыры, шигъриятта Тукай, музыкада Сәйдәш, сәхнәләрдә Илһам Шакиров. Син аларны тыңла, ваклыклардан әгәр ялыксаң, яшәүләре бик тә гади, тыйнак, сәнгатьләре бөек, халыкчан. Яшәүләре бик тә гади, тыйнак, сәнгатьләре бөек, халыкчан, Болгар йорттан, Идел йорттан килгән, аманәтләр әле сау монда. Ватандарлык, илгә тугры булу, горур яңгырый алар моңында. Алар моңы безнең иң татлы нечкә хисләр булып агыла. Безнең рухны илтә бара алар алга, яңа чырлар ягына.